Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Альберт, біз сенің белән беренче тапкыр ел ярым элек очрашкан идек шул студияда. Һәм сорауны нәрсәдән башлыйсың килә? Ел ярым элек нинди булган идең һәм бүген сен нинди? Нәрсә үзгәрде? Сизгер аласың деген жыр бар. Шықты минем. Лилия Хайруллина белән шуннан соң без үзгәрдек. Юк инде, дөресен әйткәндә, шунында бер ел булды мин. Ел ярым даже булган инде без монда утырган идем. Ул вакытта әле күзләр аңа ачылмаган иде әйтсәң дә, теге дөрес булыр микән инде, теге бүгенге көндә инде ел ярымнан соң күп әйберләр үзгәрде. Күп яңа җырлар чыкты, кеше тамашачылар артты. Һәм бүгенге көндә мин үземне суда балык шикелле хис итәмдер тегемне, тегендә уверенно. Һәм инде беләм нинди стильләрдә эшләргә, нинди җырлар белән, нинди ничек итеп кешеләргә җырны, продуктны дип әйтәм инде алып килергә. Һәм мин бүгенге көндә инде теге беләм нәрсә эшләргә. Елларым әле белмәсәм, теге инде ниндидер байтып икеләнеп биргән булсам, теге байтып ничегрәк булыр микән дип инде бүгенге көндә мин дә теге төгәл әйтә алам, то мин дә үземнең стильне таптым, үземнең ниндидер бер уртак әйберне, фикер түгел инде, теге как бы нашел свое дип әйтәм. Тамашачылар, аудитория арта дигән ул нәрсә исәбенә арта? Тамашачылар инде беренче чакта ул җырлар белән, яңа җырлар белән, кызык җырлар белән кешегә җырлар ошаса, аларны тыңлый, көндәлек кайдыр барганда, кайдыр эшләгәндә, нидер йокларга ятканда, кайдыр кич чыкканда. Һәм шуңа күрә мин хәзер яза башлаган рус телендә дә, шуңа күрә тамашачылар тагын күбәя башлады. Рус аудиториясендә һәм татар телендә алар шулай күбәеп баралар. Син рус аудиториясенә татар җырларын аша килеп кирдеңме? Әллә рус аудиториясен параллель рәвештә юллап? Мин уйлавымча, мин инде башладым беренче татар теленнән. Һәм татар теле җырлаганда мине беләләр татар контингенты. Руслар беләләрдер инде ишетеп кенә, тик ләкин алар аңламаганнардыр. Һәм мин уйлавымча, мин кирдем, татар теленнән башлау һәм рэп татар телендә ул әзрәк бер булышып җибәрде. Ничектер инде мин үзем беләм, ничек сәхнә тотарга тегесемсә, тик ләкин мин әйтерим, мин рус аудитория кирдем русча җыр аша. Минем беренче русча җырым ул бик сыйфатлы булды, бик әйбәт булды һәм бик аны ул күп чыкты февральдә, тик һәм 1-2-3 айдан ул июньләрдә теге русча әйтмешли выстрелил, кешегә ошады һәм ул таралды. Һәм беренче җыр ул кешенең артистның карьерасында бик каты әйбер роль уйный. Һәм ул шулай туры килде, шулай килеп чыкты. Бу беренче җырым бик кеше ошады һәм кеше эзли башлады. Кем ул? Неруминский, кая ул, ничегрәк ул? Һәм шуны мин уйлавымча, минем русча җырым шул булышты. Рус аудиториясенә чыгарга, үземне күрсәтергә исемнән. Син бик җиңел генә сөйләп утырасың, менә беренче җырны чыгардым һәм кешеләр арасында тарала башлады. Шул вакытта меңләгән, миллионлаган иҗатчылар, алар бер җыр җырлыйлар икенчесен һәм ул таралып китми. Менә ул таралып китсен өчен син нәрсә эшләдең? Бәлки ниндидер серләрен ачарсың. Беләсезме, мин андый әйтмәсем, менә бездән дә бүгенге көндә миннән сорыйлар, анда Мәскәүдән, тагын нибеләрдән бөтен кеше аптыраган. Син кем, ничек син менә чыгарасың җырларны, һәм ул синең башыңда понятие топ дигән, менә топ 100 инде һәм ул минем җырлар Аллага шөкер теге чыгарасың, ул шунда леге 100 меңләгән артистлар арасында 100-леккәләгү минем өчен бик яхшы результат һәм ул остады, ул первая тройкада инде теге менә 3нче урында тора мин бүген җырлыйм. Һәм бөтен кеше аптырый, ничек теге менә ул леге дигәндәй. Мин белмим, ничегрәгә, мин бер генә әйтә алам. Мин аңа бернинди рекламага да теге акча түләм, нинди тагы рекламага акча түләм. Минем өчен ул бик сәер нәрсә, теге сәер түгел инде, как бы мин бит инде ана кеше өчен теге менә карагыз, мин нәрсә яздым дип язмыйм, мен үземнең нәрсә мин кичердем,
Музыка ул миңа дает шанс выговорить, аны теге менә кешегә бит не ничәдер тормышына нидер авыр хәлләр була, аңа кеше кирәк, теге туганымы белән инде, дустымы, близкий кешесеме теге менә высказаться. Минем ул музыка, минем ул микрофон, мин микрофонга высказываюсь то, что мин нәрсә күрдем, нәрсә мин кичердем һәм ну, неважно, нинди телдә, турысча булырга может, татарча, мин английча булсам, английча язарым. Һәм менә бу бөтен дөрестлек, менә ничек барлык, менә аны бит мин теге пережил ул ситуацияны. Кемдер бүтән районда, бүтән шәһәрдә тоже шул ситуацияга килеп терәлгәндер, шундый ситуация булганы бардыр. Һәм менә шул мин уйламча теге кешегә, о, карар, миндә булды ишәр бу дип, кешегә ошау, шулай итеп теге менә шундый уровеньга чыгарды дип әйтсәм, тор дип уйлыйм, белмим, әйтә алмыйм берсен. Бүгінгі күнде ижад сиңа ниндидер матди кірім китерә дип әйтә аласың? Нисә китерәме? Матди, материальный. Бүгенге көндә, бүгенге көндә җыр, ул ничек дип әйтим, әлләнсә түгел инде теге прибыль өкле дип әйтмәсем, ул җыр үзен покрывать та. Бүгенге көндә ул студия яздырулар гына бик кыйбатка чыга, нидер 25 примерно. Ну, менә теге под ключ эшләсәң, но минем как бы текстлар үземнеке, җырларны без үзебез, то есть мин менә утырам, без 9-10 сәгатьләп утырып, 7 сәгатьләп утырып студияда звуковик белән һәм подбирать итәбез, һәм шуңа теге бәйләр шундый инде, ну, яхшы бәйләр. То есть минем бул выступлениелар анда баруны, шул җырны яздыруны капласа бик әйбәт булыр иде. Үзебезгә анда вакыт бер Макдональдска кирип, бер бургер ашарга калса бик шәп булыр иде теге. Әле мин бит инде башлап кына киләм, то есть менә шундый результатлар белән Алла бирсә теге булыр дип уйлыйм. То есть менә бу җырлар актуаль шулай булып калса, мәсәлән әзрәк үзеңезгә кисәдә калырга может. Бүгенге көндә әле бик алай дип теге мин кычкырып бирмәсем, менә мин җыр белән акча эшлим дип. Мин изначально андый цель юк иде, теге җырда музыка акча эшләргә. Изначально минем цель ул вообще минем даже андый уйлар юк иде, кешегә ошасын дип язмадым. Миңа просто миңа әйткәнем бар инде, картайгач, менә мин үзем өчен теге менә шундый истәлекле хәлләр булды, кемдер анда язып бара дневник. Минем өчен ул менә җыр язу, мин аны картайгач тыңлар өчен инде Алла бирсә теге шундый мөмкинлек булса, минем анда анакларым йөгереп бергәндә, бабай син яздыңмы? Әйе дип теге элек язганнар бит, шигырьләр язганнар, әбиләр укып, мин тоже әби язган теге укып утырган бар. Минем ул җыр, то есть шулай ук теге искә алып ностальгия белән шундыйрак форматта гына башлап җибәргән идем. Менә ул ниндигә әверелде, ниндигә әйләнде, мин шат, конечно, теге шулай булганга. Димәк, син менә бүгенге иҗатың, ягъни рэп, җырлар, алар буыннан буынга да күчәргә мөмкин дип саныйсыңмы? Әлбәттә. Менә бу уңайдан бер сорау бирәсе килә. Без бит инде өйрәнгән, буыннан буынга күчәргә мөмкин әдәбият, димме? Күпмедер дәрәҗәдә җырлар күчәргә мөмкин буыннан буынга. Ләкин бер кайчан да без уйламыйбыз, мәсәлән, ниндидер кыска видеороликлар күчәр буыннан буынга дип, рэп җырлар күчәр дип бөтенләй дә уйламыйбыз. Ул менә безгә, миңа, мәсәлән, 40 яшьлек кешегә ул инде теге бер көнлек җырлар кебек күренә, дөресен әйткәндә. Шуңа менә фикереңне теге куәтләбрәк әйтсәң иде, чыннан да син шулай дип саныйсыңмы? Беләсеңме, бүгенге көндә менә ул ценностьлар үзгәреп бара. Менә мин дә уйлаган идем, ничек әйтим, менә теге элек сугышны без инде теге шундый история, вакыйгалы история име теге ничек кемнәр булган, бу бүгенге көндә дөресен әйткәндә яшәргә ул кызык түгел. Менә мин теге яшерен батыр түгел. Яшәргә ул кирәк түгел инде теге. Булганмы, бүгенге көндә ул исәнме, ул киенгәнме, ул ашаганмы, ул җылыдамы, менә кешегә бүгенге яшәргә бүген шул кирәк. Аларга даже мин үземнән чыгып әйтәм, мин аны бик хөрмәт итәм, тул мин яратам теге чынлап, мәсәлән, миңа май теге язлар көзләр шуй һәм теге миңа теге бәйрәм ул бик горурланам шундан. Тик ләкин менә бүгенге яшьләр күбесе түгел инде, ну бар андый теге. Аларга ул даже кирәк тә түгел. Кешегә кызык шуңа нәрсә әйтергә телим. Менә бу бүтән булган ценностьлар, бүтән булган нидер историк фактлар име, алар җайлап мин уйламча теге югалып бара дип әйтим мин. Теге аларны югалтмаска тырышар инде анда сообществолар организовать итәр, теге яшьләр анда менә безнең шундый бәйрәмнәр бар, алар яра молодцы поддерживают, тик ләкин алар аны барыбер
теге рус әйтмешли не вытащит до конца деп ойлаймын. Менә лично мен ойлам. Чөнки менә миңа да нидер менә Татарстанда булган бәйрәмнәр янда, нидер Россияда булган бәйрәмнәр армия, дөресен әйткән кызык. Нәрсәгә, була анда өлкәннәр анда йөри, без анда пионерлар идек, бүген миңа ул, кызык. Сез ничәнсез пионерлар? Ничәдәгез кызык? Яра бүген ишеттем, я икенче көнгә уже оныттым. То есть ул булган, ул безнең заманда булмаган, я күрмәм, я не пережил. Миңа ул кызык. То есть, соответственно, минем шикелләр меңләгәндер, теге, кем аны истәтә, молодцы, конечно, кто каза, молодцы, мин үзем дә теге аны теге искә алырым, теге кешегә сөйләрмен. Мин уйламамча, менә бу яңа поколение килә, яңа нидер үзгәрешләр, яңа киемнәр, яңа машиналар чыга бит. Бөтенесе ул артка җайлап бара. Ул теге югалмас, конечно, но барбер аңа акцент, аңа теге булмаячак. То есть, нидер барбер приоритетта булачак яңа инновациялар, яңа җырлар. Даже мин, әйтә алмыйм, менә ул минем җырлар да, конечно, киләчәктә анда ниндидер аны рәхәтләндереп. Буларга да может. Чөнки киләчәктә может вообще җырлар нидер икенче форматта була, нидер низкочастотный просто кешегә ишетелми, ул теге менә колакка гына нидер мембраналарга гына ишетелә, шундый гына була. Мин белмим нәрсә булар. Бәлки кешеләр теге нидер магнитлар биртер, теге белмим ничек булыр, әйтә алмыйм. То есть аны теге белеп булмый. Менә машиналар, яңа киемнәр дигән сүз чыкты синнән. Димәк, яшьләрнең күбрәк кыйммәтләре хәзер материаль әйберләр тирәсендә әйләнә дип әйтәсең. Инде яшьләр бит инде карый, bütün клиплар, bütün хәзерге бүгенге общество беләсезме, менә нихәтлек начаррак ясыйлар. Менә мин клип әйбер буенча әйтәм әле, мин творчество буенча әйтәм. Нихәтлек начаррак әйтәләр, нихәтлек ул начаррак, шуңа теге ул популярнар. То есть менә менә ничек аңлатырга сез клипларны карыйсыз микән рус зарубежныйлардан, руслар зарубеждан алганда. То есть насколько клип тупее дип әйтим, извините, теге шуңа теге ул популярный. Хәзерге клипта сез карасагыз, менә юк кешелеклек, менә кеше нихәтлек теге нәрсә ни дурацкий деградация дип әйтим, нәрсә әйтим, шуны теге ул моднарак, теге менә сез карыйсыздар, хәзерге блогерларда алар бик популярны, кстати, бездә Казанда да блогерлар бар. Алар үзләренең теге мазохист дип әйтим, үзләренең ничек ожоглар ясыйлар, нидер анда аталар бер-берсенә нәрсәдер, сулар сибәләр юлда туктап, теге юлда барганда асфальтка ят дип туктап калалар, нидер уйнарны уйлап, теге кеше карыйп не, теге кызык. На самом деле алар үзләренә теге нидер зыянлы эшләр, теге телләрне менә суыкта тимергә наспор, допустим, теге әйдә, теге итәләрне сез может карыйсыз микән, мин күргән бар. То есть мен аны алар бешеный популярность эшләр шуны, то есть үзенә зыян китереп, кешеләргә ул кызык, кешеләргә ул развлечение, теге кешеләргә карап алар үзенә подписчик эшләр. Подписчиклар, алар, на этом зарабатывают, мин дә ул юлны сайларым, менә клипларда постоянно хәзер эшли, бүген сез карасагыз, юк бер нинди нормальный клип, bütün клипларда анда үтерү, ниндидер анда труплар белән видеога төшү, то есть нидер, моральный человеческий качестволар битеп бара, теге алар ниндидер анда үлгән хайваннар белән клипларга төшәләр, ниндидер анда белмим инде, ничектер, как можно үзене теге тупить дип әйтим инде теге. Насколько нихәтлек теге начаррак булалар, шулай төшерәләр. Теге хайп дигән сүз бар бит, бүген теге. О, менә карау ничәгән дип шулап аларны обсуждайтсыннар өчен. Минем клипларда мин аңлыйм, мин дә алай ясам, миңа как бы ул авырлык китерми, мин дә чыгам да, допустим, анда шишенеп юлдан йөгереп киләм. Әйтәр, о, Нурминский башы киткән, анда Миллениумнан йөгереп бара шулай. То есть это будет вообще, миңа бул хайп булачак, анда ничә миллион кешегә. Миңа ул кирәк түгел, чөнки мин теге ничек кешелеклек өчен, теге менә ул как бы деградация өчен түгел инде, әйткәндә мин даже шуңа да мин андый җырлар да язмыйм, как бы не стараюсь нидер анда хәзерге менә бит бик популяр теге әйбер булды бит инде, рэперларны яба башладылар, алар бит булай гына язмыйлар андый текстларны, булай гына теге, кешегә, менә аларны заметили, хотят, чтобы их заметили. Һәм шуңа күрә, то есть мин дә ошо дип язаларым без проблем. Минем фантазия, тем более минем теге ул шулай әйтәм, теге пошлый фантазия белән мин шундый текстлар язарым. То есть нәрсәгә кирәк? То есть минем аудитория ул балалар. Ул балалар тыңлый, балалар минем җырларны тыңлап өйрәнәләр, үзләренә нидер яңа теге ачмаш нидер ачышлар ясарлар, может нидер анда минем шикелле буласы килер. Соответственно, мин үземне ничек хәзер китерәм балаларга, кешеләргә. Соответственно, алар
алабыз мен даже білем, мен Нурминский шекілі боласы келе, менің олар қазір күнде бик көп рэперлар, татаршада хамыржап менға жіберер, Альбертовый дәреже беріп жіберейін де, сен қарышын сенен менен біз илхамланамыз сені тыңлап. Мен yazамын теге, мен бүтісін тыңлаймын, мен yazамын, мен просто молодец, красавчик, теге самаса, хотя мен тыңламасам да. Теге, ине теге, как бы, алмайшын, жоқ, yazма, бай, прекращай это дело, мен бір қашын ал жаздым, даже жернейдер нашырып сады, мен жазамын, бүтісін молодец, давай сен алмақшылар. Олар енді шатлығынан нешерге білмейер теге, білін рахмат теге. Шоңға көре мен өзімні қазіргі күнде теге, өзімні қияфәтімні, өзімнің нәрсе киген, внешний вид, элементарный прическаларны, элементарный нәрсе кигеннен, нәрсе тыңлаганда кімнен шешкен, ничек шешкенде мен өзімді теге оценивать, теге оценивать. Чөнки әйтәмеш, әлбәттә мен өзімге нелер татыр, мен өзімді теге менә кеше менен саный, мен барам, менем жырлар әйтәмеш, менә сез может аңламыйсыздыр әзрәк. Популярный галягу, ул бик сирәк, ул даже менә по сравнению теге айдып әйтү дөрес булыр микән теге индер популяр артистларда легалмыйлар популярныйга менә мен әйтәмеш Мәскәүләргә ничек лектен син мен белмим. То есть мен әйтәмеш Мәскәүләр удивляются безнең менә непосредственно Нурминский белән, то есть кем ул ничек ул монда нинди акча түгеләр шул артист өчен Мәскәү теге менә инде теге экраннарда күренә торган ул легалмыймы, а монда нидер малай, нидер районнан шулай әйтик дүрт жыры белән подряд чыга, лега ту теге ничек сез дип безгә сораулар бирәләр. То есть шуңа күрә мин бик теге үземне айтып хис итмим, нидер мен анда йолдыз дип шулай ничек ул әйбәт даже это к лучшему, наверное, чөнки мин үземне куйсам ул теге шундый рольга мен белмим, мен вообще теге взлетел бы дип миндә һәм мен алай дөрес дип санамыйм, чөнки мин кешеләр белән алышам, мен шулай егетләр белән алышам, дуслар белән мен теге урамнарга чыгам анда. Мен бит кеше простой халык белән чыгасы бар, теге аралашасы бар. Нисәгә мин үземне ничектән дә күтәреп, үземне өстенрәк куеп яшәшем юк инде. Нинди генә мен анда Алла бирсә, мен ышанып калам инде, мен даже теге мине юк начар гадәтләр, мен эчмим, тормыйм, мин кальян эчмим теге. Мен шулай мен даже жыр бар, соблазна много тут дигән, теге уйдан русча ишкән бар микән? Вот, то есть бик күп соблазн, бүгенге көндә минем творчество белән бөтен кеше чакыра, бөтен кеше мине ярата, беләсезме? Бер еллык бер кеше яратмый, бүгенге көндә бөтен кеше ярата. Кил безгә, без сине яратабыз. Әле мин контактта Инстаграмда просто фотка керттем, яздым. Дуслар, мен әйтәм, быел мин кая кошыларга белмим. Мен әйтәм, чакырсам, мен пожалуйста, бер андагы китте, смс-лар, мен әйтәм, минем начар гадәтләрем юк, чакырсам, мен тихо гына культурны үткәрәм. Лайф шутка гына жюри генә дигән. Һәм беләшме шундый комментарий теге ялганнар личкага язды, кил монда, чынлапмы теге саманса. Шундый хәлдә булды, как бы. Шулар ишәтәбез. Альберт, менә бу синең үзеңнең икенче төрле булуың нәрсә белән бәйле дип уйлыйсың син? Менә шундый бер әйтеп карыйм әле бер фикер. Бу синең татар авылында туып үсүең белән бәйле түгел микән? Менә бу синең тәрбияң белән бәйле түгел микән? Беләсезме, мин имберчә уйлыйм, ул тәрбия белән, чөнки менә менә нинди тәрбия бирделәр. Бәлки икенчедән ул менә бу мин гади районда үсү авыл дип әйтсәң дә дөрес булыр инде, чөнки белмим, мин бит айда күреп үсмәгән теге менә. Шулай ук мин эшләп үскән, шул бәрәңге утыртып үскән малай, ниме шул ук белмим, басуда анда балкыр, шул тирес түгеп үскән малай, мин дөресен әйткән, авыл кеше эшләп үсә бит инде, мин белмим инде теге. Мин теге бу урынга җитеп тә әйтә алмыйм, то что мин авылда үсеп чыккан, мин хәзер дә әйтәм, бөтен кешеләр нәрсә син Нурминский син фамилия әйтәм, юк, нормаль, минем шундый районда әйтәм, шундый авыл бар. Чынлап не, нәрсә ул 105 километр әйтәм, шуңдам, прикольно, типа интересно. То есть әлбәттә минем үскән среда, минем үскән общество, ул бөтен миңа биргән воспитание, миңа биргән шул бөтен кешелек дип уйлыйм мин теге. Әлбәттә ул төп ролен уйный дип, чөнки менә бу булмамса, мин үскән булсам кайдыр шәһәрдә, миңа булмамса, мин бер беспризорник булган булсам, мәлләк шуны инде теге сезнең интервьюга килмәгән булыр инде уйлыйм, чөнки кая инде кем инде сез дигән шикелле даже теге кемгә булмасам да мин анда ана минем организаторларга чыгыгыз, мин даже әйтергә могу теге, менә мин сезнең чешмим, минем кеше бар, сез менә шундый сораулар бирәсез дигән шикелле теге. Ту, конечно, мин монда юк инде, мин бөтен кеше миңа кемгә язмасын анда Мәскәүләрдән алып,
гади бер авыл малай язып мен бүтүнсүн жооп берүүгө тырышам. Теге как бы и надеюсь, келешекте де алға шойып қалар, теге бик көп болмасалар не үлгерсем, теге физически. Вот. То есть бер bu сұрағымның то есть ответі ие деп ойлаймын. Шул теге минем төп шығышым, һәм минем воспитание, минем окружать еткән кешеләр, бүтән минем общество дип әйтәм. Менә тагын бер сорау, фикереңне беләсе килә. Син бит инде әйтәсең, менә хәзер хайп, яшьләр шуның белән кызыксына, ниндидер башка сыймый торган әйберләр күрсәтәләр дип. Бу киләчәктә ничектер менә кешелекнең инстинктларына зыян салмасмы дигән фикер туды миндә. Хәтта менә кеше бит инде үсәргә, лайыклы кеше булып үсәргә омтыла, гаилә корырга омтыла, яхшы балалар үстергә омтыла. Бу безнең инстинктлар. Шуңа зыян салмасмы икән? Әлбәттә булырга может. Бу, бүгенге көндә алай булмас инде. Ничек, смотря как это будет преподносить. Менә һәм яшьләр, алар интернетта бүтән кешенең телефонында куллар, автобуста барасың, телефонда куллар дигән, телефоннар кулларында. То есть алар карый, аларга задают моду, теге менә шул ярткан исполнителен карый ул. Менә ул анда әйтәмеш башка сымаслыкны сезләр эшләп ятайм теге клипларда. Аңа ул ошый, аларның аңа ашыйсы килә башлый. Һәм инде шулай һәм әйтәмеш, менә миңа карап кешеләр илһамлана, алар язалар, җырлар. Анда теге мин нормаль тематика булгач, алар да шул язып карыйдыр инде. Анда мин әйтәмеш, мин резко тематиканы үзгәртеп, анда шәшләр мондый буятам ди, розовый төскә щелку үстерәм ди, ертык киенергә монда цепочка асып куям, аякка хәтлек димме. Инде анда мондый подошвалык ботинклар киеп куям икән. Алар мине караячак, о карале, менә мин соответственно, менә бит бу мондый образда, мондый дәрәҗәгә җиткән. Мин дә шулай дип тәэсир, шундый ук миңа каратып, допустим, миннәрендә начар теге привычкалар булса, мин үземнең текстларда ниндидер анда пропаганда язгансам, мин наркотиклар турында язгансам, анда тегесе булса, кешегә алышы, менә иш Альберт кара язды андый сүзләр. Ул була, нәрсәгә без булдыра алмыйбыз. Әйдә без дә языйк. Соответственно, ул теге вирус шикелле таралачак һәм белмим, мин яхшы китермәс дип уйлыйм бу әйберне, чөнки теге ничек инде яхшыны карап яхшы әйбер эшләп булмастыр. Мин әйтәм, кирсенчә мин яхшы якларын күрсәтергә тырышам. Менә шулай дип дустым анда, теге белмим, җаны тыңлар кирәк инде аны теге. Мин үземне яхшы яктан күрсәтә телим, күрсәтәчәкмен дә Алла берсә, минем теге тематика үзгәрмәс дип уйлап калам. Хәзерге вакытта Россиядә кайбер рэперларның чыгышларын, концертларын кыялар. Син ул хәлне күзәтәсеңме? Мин ул хәлне ишеткән бар, бер колак белән нәрсәң әйткәндә, теге алай итеп бирелеп укып утырган юк, чөнки ул миңа кызык түгел, чөнки мин аларны теге күзәтмим, алай итеп кем анда Россиядә нинди игроклар бар. По сути, мин аны белергә тиеш. Кем нинди җырлар яза, теге мониторить итәргә тиешме. Но беләсезме, нәрсәгәдер мин шуңа тек уверен үземдә, мин уверен булмасам, минем җырларга айтып кына теге эләкмәгән булса, ул топларга теге минем бер нәрсә килеп җитмәмсә, мин үземне мониторить итәрим. Нәрсәгә мин дөресәмим, нәрсә мин алай итмим, нәрсәгә минем җырлар әйтмим. Но бүгенге көндә как бы алар минем арттан карасын, мин шундый мин яратмыйм теге. Аларны карагалар теге, допустим, даже миңа әйтәр икән, Альберт, син менә фотка төштем әллә дип әйтәм. Ул мине белән. Ну теге прикол белән инде, һәм шуның шикелле, как бы миңа ул теге гомумән рус җырлары тыңламыйм, рус рэпларын, татарчаларны теге мин күбрәк зарубежныйларны карыйм. Мин даже әйтәм, зарубежны карасам да, мин аларны бик күзәтмим, ничәр микән алар, гаиләкәннәр микән. Миңа кызык аларның творчествосы, менә ничек менә безгә кофтларны тегәләр бит инде, анда белмим, Япониядамы, Россиядамы или бренди, белмим, Италиядамы. Миңа алар кешеләр кызык түгел бит, миңа кызык аларның товарлары, то есть продукт. Миңа интересен продукт. То есть кем генә язмаса, шул рус кешесе английчә җырлар язса, миңа ул кызык була не как русский исполнитель, а миңа кызык аның просто менә даже дело, ничек дип әйтим, дело не в языке, просто аның манерасы миңа ошаса, нәрсәдер шундый менә миңа аталмый, теге менә мин творчик кеше, мин аны сразу сизәм, теге менә җырның нәрсәсендер, миңа даже теге аны аңлаталардыр инде научный телдә, миңа нидер колебаниялар или темп, ритм, миңа ошаса, миңа ул русча булса, татарча миңа тыңлыйм. Андыйлар менә миңа очрамады әле, рус
рус тілінде теге бар инде бір икісі тыңлап жүрген теге менен ошо о прикольно деп. Ама айта гомуман мәҗбүри тыңлап жок. Мен мәсәлән менә американский белмим нәрсәгә мен теге патриот үзеннән илне неме, но мен теге әйтмим то что мен мәҗбүри американецтан тыңлап белмим нәрсәдер мен аларның рифмаларын, әйберләре менә алар ничек ясыйлар ошый. Мен әйтә алмыйм нәрсәгә. Мен җаным симәсә шул Американы дөресен әйткәндә теге чөнки менә безнең күрәбез алар санкциялар кертәр безнең илгә каршы тегесе мансы андан сәдер үзләренең правиларын кертмәкче булар. Моңа карамастан мен ошый аларның артистлары теге то есть монда берни связь юк, просто чисто мен аларның җырлары өчен генә теге как бы хөрмәттән. Альберт, менә соңгы арада бик күп сөйләшәбез инде татар яшьләрен менә җыеп ала торган, үзе артыннан ияртә торган бер лидер юк. Лидер юк татар яшьләренең. Ул нинди булырга тиеш менә синең карашка? Татар телендә именно булар. Әйе, татар яшьләрен ияртеп, аларга теге милли үзаң сеңдерә торган лидер нинди булырга тиеш дип сорыйсыз? Ну, минемчә, ул лидер булырга тиеш инде ниндер шундый скромный гына кеше. Скромный дип үзен әллә кемгә куймаган кеше инде. Юк, әллә кемгә куйса да, ул белеп куйырга тиеш үзен әллә кем вакытында теге менә ниндер анда арада куеп, ниндер арада кеше белән нормаль аралашып, кеше аны хөрмәт итсен өчен. Ниндер менә кайда килеп чыккан түгел, то есть ул уже кеше булырга тиеш изначально тарихны белгән кеше, элек ничек булган менә теге историяларны укып, ул безне повторяется, бит теге нидер алардан нидер урок алып, аларның ошибкаларын да пускать мише, ну теге менә начитанный кеше әзрәк белгеч булырга тиеш дип әйтим мин, теге дөрес юлга, дөрес ситуацияларда дөрес оценка биреп, дөрес решениялар принимать торган кеше булырга тиеш гомумән. Һәм шул менә теге татар теленнән татар кеше булырга тиеш дип белмим. То есть теге татар телендә лидер булыр өчен ул килә алмыйча инде Чувашидан һәм үзенең правиларын, то есть изначально ул каннары татар теленә килер тиеш, һәм бабайлары, әбиләре, ну инде туганнары булырга тиеш татар теленә һәм ул кеше инде лидер була алыр дип уйлыйм мин. Син үзең татар лидеры була алыр идеңме? Мин әйтәм ич, как бы шуны әйткәндә ничек дөрес әйтмешли, мин чуть-чуть съезжаю татарча әйбер чөнки нәрсәгә дигәннән, мин как бы үземне анализлым, теге менә мониторю дип әйтим миндә, теге менә ничек мин язып карадым бит инде татарча җырлар, мин бар татарча җырлар, һәм мин бар русча җырлар. Һәм мин карыйм то, что менә русча җырлар теге ачуын әйтеп түгел инде, теге аралары зур. Һәм соответственно минем русча җырларда ул әйбәтрәк килеп чыга, чөнки минем уйлавым да ул бу көндә күбрәк русча телдә. Иң беренче теге татарча беләм, мин татарчаны башта русча әйләндергәч башта, аннары гына татарча әйтәм. То есть минем фикерләү ул русча, аннары гына мин әйтәм татарча, җавап бирәм. Һәм үземне мин, белмим инде үземне куямын. Именно культура буенча булган булса, нидер менә анда отдельно алган, допустим, рэп дип алган булса, менә дип шундый әйтергә буладыр дип була. Ну, белмим, кеше бит инде тыңлый, норминский рэп дип белә. Һәм мен әйтәм, мен анда үземне нидер подсказкалар бирәм. То есть кеше мине, аны мен әйтә алмыйм, аны кеше үзе әйтер тиеш. То есть мен аны әйтә алмыйм, мин давайте булам, мин сезне лидерыгыз, мин сезне яракка барам, мин сезгә өйрәтәм дип әйтә алмыйм. То есть кеше анчын бүтән мнение җырга да менә сез конкретно менә шалт бу кеше. Кемне итерегез, кемне күрәсез. То есть ул бит инде кеше кемне сайлый шул булыр. Мине иткән булсалар, пожалуйста. То есть мин теге каршы килмим. Әгәр сине Мәскәүдә эшләсә, соңыннан тагын ниндидер чит илдә эшләсә, без сине югалтабызмы инде? Юк инде. Менә беләсезме, мин сезгә бер сер әйтәм. Менә хәзер минем русча язган өчен, менә мин чакыралар бит инде әйберләргә чит ил димәкче инде. За Татарстан чакыралар. Һәм мин чыгыш ясыйм рус шәһәрләрендә. Һәм, соответственно, минем программа ул русча җырлардан гына тормый. Менә, допустим, мин киләбез, безгә әйтәр, 2 сәгатьлек, стандартный, сәгать ярым 2 сәгатьлек программа куярга кирәк. Минем ул русча җырлар ул 20 минутлык. То есть, менә уйлап карагыз, мин ничәгә тиеш, мин, все, җырлап бетердем русчаны. Кеше сорый, мин ничәгә тиеш, мин сөйләшәм тамашачы белән, сәлам, ничек хәлләр, мин беләсезме, мин шундый Татарстаннан,
ну хәлләрен сорыйм анда тегесем сен әйтәм. Беләсезме сез татарча? Анда ну бер ничә кеше, ну ярар процентлап әйтәм, бер 90 кеше анда белмиде татарчаны. То есть 200 кеше килсә, анда бер беләдер, белмим, бер 10 кеше, 15 кеше беләдер татарчасын. И то аңлый, әйтә алмый теге. И менә миңа ул, ну, әйтә, беләсезме, ул каково мне имя теге, менә анда бер кеше сизмәгәндер теге. Мин уйлыйм, мин шәгәм ягам, ну мин сөйләшәм дип, менә мин әйтәм, татарча җырлар бар, мин сезнең бер акча, шутка, юмор белән әйтәм, сезнең бер акча китайча рэп ишеткән бармы? Юк диләр. Анда нидер, анда тагын тегенди телдә ишеткән бармы? Анда, допустим, французча ишеткән, мен әйтәм, татарча ишеткән бармы? Бар, ну мен кемдер юк диенде, мен әйтәм, менә хәзер сезгә как раз әйтәгез, о, давай дип теге, шулай дип китерәм, кешегә кызык булсын шул, мен әйтәм, шундый ул ошаган тыңлап караса, о, әйдә, алар аны тыңлый, алар теге әле үзенчә шулай вникать итеп тыңлыйлар име. И беләсезме, менә мине бит чакырар, Нурминский дип теге менә кеше яртып тыңлый бит, мин киләм, мин башкарам русча җырларны, мине белмим инде, минем аяклардан тор теге шинилар инде, ничәргә белмиләр. Мин русча җырларны, мин бит теге бер русча җырлыйм, бер татарча җырлыйм, программа күбрәк булсын дип хап теге программа күрсәтергә өчен. Мин җырлый башлыйм татарча җырларны, шулык кеше, шулык киемнән. Мин бер менә урында торам, бер җиргә күчмәдем. Ну кеше менә ике төрле кеше чыккан шикелле теге менә. Нурминский чыкты, ага, русча җыр, анда бүтән кеше инде восторге телефоннан калсын. Шулык Нурминский җырны татарчаны нидер яңа кеше чыккан, теге яңа башлаган, анда инде бер малай кергәнде, яңа рэп җырлый башлаган. Айтып карап торар миңа теге. Чуть ли төкермәр шикелле шундый. Ну, булай да мен теге. Ләкин ул менә ул шуннан да ничектер сейфсенеп караумы ул. Икенче сортка караган кебек карамый. Юк, вот именно ул ниндер сейленеп карау. Что-то, ну, беләсезме, кемнеңдер күзләрендә мин даже теге төшәмдер. То есть Альберт, син нормальный малай, син что ты делаешь? Менә мин бүген көндә татарча җыр өстендә эшләдек, яздым, яна яздым, чыгардым Инстаграмга. То есть, ну, интернет-челтәрне һәм комментарийларда да пацан к успеху, ну теге малай вәтшли, мы его теряем дигән шикелле, ну теге, ну кеше бит инде ияләште, минем шырлар чыга, кеше на волне әйбәт яхшы, яхшы. Тагын чыга, опа, ничего себе, вообще бу малай ничисен. Өченчесе чыга. Кеше оптырый, син кешеме, ну ничек шулай була, Мәскәүләр оптырый. Әйтәм, и монда хоп 4-нче кеше бит көтә. А что безгә Мәскәүләр әйтә? Альберт, а что дальше ди менә? Ничә җыр чыкты, алар ләктеләр популяр, допустим, булай дим. А что дальше? Алар бер сез беләсезме? Алар 4, ну бер түгел, байдам, берничә, ну без кемләр шул 4 тә белән. Зур компаниялар, бик зур. Алар бер-берсе белән теге как бы конкурируют. Һәм алар юк безгә Нурминский, без Нурминский белән мине теге охшый, ну теге әйдәгез үзебезгә выгоднарак условия, ну булай дип предлагать барьер, булай дип барьер. Без в итоге берсен выбирать табыз дәне. Булай әйтәбез, ну следующий, допустим, проектны без сезнең белән эшлибез дип. Аларга көтәләр. Алар булай дигән настолько в шоке теге менә син, ну ничек кем соң бу малай, ничек инде алар менә карьер статистиканы. Анда статистикасы караса бөтенесе күренә. То есть нидер анда Мәскәүчеләр алар оста. Монда нидер малай Нурминский дигәнме үзенең 7 җирдән 4се аны, ну топтаймы. Алар ну просто башка сыймасыга бер. Мин үзем беренче тапкыр в этой шкуре дигәндәй. Һәм алар конкурируют, ну теге. Һәм кеше көтә. А что будет дальше? Ну, уйлап карас 3 җир чыкты диме? Алар просто, ну теге выстрелили на хайп, аны хаттыгылар, миңа даже бүтән җирдән җибәрәләр ул җырларны, бүтән Россия дип теге мактан әйтеп түгел. Ну миңа бүтән теге хабар секларыннан бүтән Хантамансийск тегеннән җибәрәләр, ну бүтән всех точек җибәрәләр. И көтә кеше нәрсә чыкты соң дальше дип, а что будет дальше? Кеше бүтән тагын да көтә, что будет еще лучше. А мин просто взял и выпустил на татарском җыр үземнең туган телемдә җырны һәм кешеләр шундый кемгәдер ул наоборот теге үсәдә, о, кемдер әйтә, о, молодец, вот Альберт молодец. Нидер кайсыдыр часть публики скажет, молодец, үзенең телен онытмый. Блин, красавчик. Кемдер әйтер, блин, син вообще ничисен, син бит все так хорошо шло, ничисен, нәрсә кайдасың. То есть лично минем фикер, ул мин не гонюсь за как бы менә хайп артыннан дип әйтимме, миңа ул кирәк түгел. Миңа булганы белән рәхмәт. Мин ләктем берничә сәгатькә хотя бы топка. Все, булды рәхмәт, мин ул рольдә булдым. Мине ишеттеләр.
тамашашы теге өзінің бәясын берді, все, болды, рахмат, на этом спасибо, мен дальше буду делать, ну, мен ничего шей, чүнки мен қазір қуып барам екен, хайпны деген сөз неме, мен все, менің ол персонаж, менің фишка юғалашақ, то есть мен қамна отырам екен, өзімді ламайды деп, блин, так, менға жер жазыр екен, бір өтті тағанға кіші күте бетіне, кіші күте, несе жазырғам екен менға, мен айтып өзімні наизнос ішләтсәм, мен жазалам, без проблем, любой текст алам, жазалам, ол сыйфатлы болмайшақ, білесің ме? Міне ол сыйфатлы текст қойын келіп шығадыр, ол в процессе, нендер міне мен тігінде мында барам, это все не просто так, ерем мен райнерға нендер көрем картиналар, кімдер, мен кеше тұрам светофорда, менға бір мужик гитарда ойнап отыра. Но, міскене теге, папараша келіп етім менде, ол мені шынды илхамландырды, білесің ме? Шынды теге, мен тұрам светофорда кеш, қораңғы, салқын еме, мұнда көп машиналар, бүтін жерде кімді қойдыр ашыға, бұл міскін өзігіне ойнай, мен қорайым да, мен башта шынды фикірлер, сразу, мен телефон алдымнан, онда мен фразалар келем, мен оны жазып қоям. Ну, білмеймін, мен шынды теге, мен айтам, шынды, надо что-то пережить, чтобы что-то написать, чтобы что-то написать шынды хорошее, надо что-то пережить настолько. И мен шынды желедім ол мужиктің, ол теге тыршып, онда білесің, солқын, оның перчаткаға кеттік, бармақлар көрініп тұрады, мен гитарда ойнам бар, ол байда ауырттыра бармақларын, ал солқында мен алдым, оңа просто бешесін бердім етім, абзы, короче, ол теге абзы қоразам я, просто, не ожидал, мен просто, недір мажорский машада төгілін, простой машада, недір молай бердім, оңа, недір простой малай, оны бетіне обычно оқсан берер, теге, уже еші жеткен кішілер, теге, уже кім оқшасы бар, кто при деньгах, қоян недір малай, мен ақшам, ол бай қоразам я, ол теге, рахмат, достым, рахмат, спасибо, друг, спасибо, мен шынды жерледім, сосын мен шынды рифмы келді, башқа мен yazып қойдым, то есть, мен нәрседерге әтелейм, нәрседер сифатты яздыр үшін, мен нәрседер көрерге, нәрседер надо пережить, име, һәм шындан соңына кішіге, ол кішінің үйрегіне өтіп кіріп, үйрегіне өтіп кіріп, һәм жылағында мен айтеш кіші, мен мурашки есен атығын, мен реально теге, мен өзімнен мурашки өзіне атығын отырғанда, инайда теге шой деп тұған тұрасың. Шынки ол болған айбір, ол нендер көптен алған айбір түгіл, ол реально пережитый вещь, һәм шонға көрер, мен білемше, ол шынды дәрежеде жетедір. Альберт, сен Тотар сәхнәсіндегі популяр жыршыларны күзәтесің, мәселен, Элвин Грейні күзәтесің. Біз амлен дұшар, біз амлен шешіп тұрабыз, айын. Келешекте бірге нәрседір ижат өту пландарыңыз жоқ ма? Біздің бар келешекте Алла берсе, бір проект біз әліқшан башлаған егенде, только вот недавно тоже Радик мен шешкен егон бойынша, то есть қашан ішлеп тұрабыз деп, Алла берсе келешекте, в ближайшее время, бәрәнеде қызық проект келіп шығырды біліп Тотар тілінде. Міне, шулайда Элвин білән сенің проект, ұртақ проект, ол күтілген әйбір. Оны дұрысын әйткенде томашашылар күте. Бұлырдыр мұңай өлер нәрсе деп. Бүтіндей күтілмеген бір проект ішлейсің келмей ме Тотар сәхнәсі үшін? Салауат білән шығыларға мәселе. Білесің ме, менға шығалар Тотаршы артистлар. Менға yazar WhatsApp'та, вот недавно yazdı Венера Ганиева дейділер мұсын? Венера Ганиева бар ма? Бір опа, ие. Сәмсіз дегенлер, Альберт, сіз қызына төгіл ме? Мен қорадым да, мен бұл опайны бірінші құрғамарында көрем. Мен күсетем бұл фотоны өзімнің кішілерге, әйбірлерге, организаторларға. Мен сәмсіз, қараза, бұл кім? По-любому, бұл простой күшті. Мен аңладым сразу, что бұл нендер, короче, эстрада кішісіне. Сразу аңладым. Yazуынан, тегісі, бұл бітей бірдей, ол Шаймиевны яратқан жершасы дей, яраттың бірінші теге, әнісіге дей. Мен білмейдім, менға yazды ол. Менға үйдегі өткенім, теге тоже, несе жазусын, несе керек болам екен. Мен білмеймін, мен қызықты өлі, как бы, yazды, мен әйттім, просто, жоқ, шул қызғаныштып яздым дайын. Ярар, рахмат деген дайын, мен все шумлем, біздің диалог бітті. То есть, нәрсеге ол, менға как бы, мен Тотар эстрадасында теге өлі бітіп язған болсам, мен ол бұл ердегі дәреже, теге мен анатылар, мен кім ол исполнитель, то есть, ол көптен язады, теге сыманса деген, шындай, мен ол, соответственно, бұл ерек қызық, мен антығымған болсам, мен ішлербен таныш болған болсам, мен теге, олардың концертларына, мен қайдар ерген болсам, бұлай мен айтылар,
Ну вот мен айтар нәрсеге қызық болған екен айтайын дейді сұрайын шалтыратым нәрсе керек болды екен бүйтем нәрсеге енді керек болса ол мен өзі айтар едім жоқ енді все разговор бітті шейін біз айтамыз ну теге мен шығалар эстрададан тегесі мынсы то есть хабитіне білесің теге яшілін батыр түгел олар бітін көрелер нендей Альберт на хайпе Альберт білен бір нәрсе ішлесек то есть бұл нейді результат то есть өздерін теге шегелейім менің вагонға отырып өзі білен протащиттерге сможет екен деген шекілді. Мен это прекрасно понимаю. Мен айтмаймын, мен просто сізге айтам деген. Мен это прекрасно понимаю. Кім менің нәрсе үшін жазғанын нәрсе үшін теге аны просто алай деп айтмайсың теге бәрі. Но жоқ, мен айтамын, как бы менің бір проект болды міне Лилия Хайруллина білен. То есть и мен жасарым. Менға просто өзімнің пока мына кішілершілер менің таңғылы, мен айтам, шоңа мен көбірек менің программа русша, мен шоңа көре көбірек русша жырлар шығарға тілеймін. Но білесің, шолай тура келді, мына мен үйрен бетінде теге ойға мен шығаралам 2 жыр, допустим, но аны мен шығарға бермейлер, чүнки мына бір жыр шықты, ол мына сифат биг әйбет болды. Мен сразу екіншісін шығарсам, бір алдыдан соң, теге жырны ұныталар. Менға специально айтып, Альберт, ошыма, пожалуйста. Теге, бізге программа керек. Мен шындай теге әйбірден нәрсе аңлайсың екен. Менға программа керек. Программаны ғана етіре керек, теге жырлар үшін көбірек уақыт сөздер үшін тамаша шыға. Менға оны бермейлер. То есть, мен прекрасно это понимаю, то, что и мен ол шығарсам, бұл жырны біз не выжмем на 100% из этой песни. То есть, шоңа көре біз пока теге нәшай туры келе, то есть ойға бір жыр, анар уже кіші соғынғаш, Альберт тоға яңға жыр бар ма, тоғын бар мұсын? Ол даже олай әйбәтіректір, шынки кіші уже соғына тегізен туя, таңлы, тоғын бар мұсын? Міне сенға тоғын біреуді бересі екен, олар тоғын енді үш олар теге эйфория дебетіме шоңа көрі нәшай деп жойлап шығарабыз, шай деп шай етамыз. Олға тоға продюсер боларақ ішлесін келмей сен? Менің ме? Білмеймін, ойламадым, если честно, менің контракт бар, мен теге как бы 5 жылға әлі мен өзім исполнитель, мен бар продюсерім дегенде и хамды дұрысын айтқанда білмей менға ашы жырларға теге өзім пока бәлки келешекте болар мына тойғаш бүтін суета ол тоже менға айтқандар бар әлі ақшын айттылар әлі мен русша жырламағанда менға мына айттылар кішілер которые уже выступали бір 10 жыл хамалар уже қағылы құрып, ешебеталар, Альберт қашан ол сенің тойдырашақ, біздің де мына 10 жыл ердік, тойы біттік. Мен аларын шуақта қалманда қатырлем әйткендерім едім, неужели шай болар деп. Мен күтем десен, күтесі келмейді ол не уақытына теге, но мен аларны ешеттім шул уақытта, то есть мен уже білем, то есть қашан да болса бәлки ол менің уже тойдырашақ шынапта. Но анда қарамастан менға ұшый, бұл менің яратқан хобби, ол мен теге как бы хобби боларақ шояқ қолса, бек яқшы болар шояқ деген міне. Мен ашый шояқ кіші білен аралашырға деген дамында барып, бұларны көріп, бұлар білен сөйлесіп, то есть пока ол мен қызық. Менің ешті. Татар Информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.